Ил итәкчесе Владимир Путин 2025 елга тиклем экстремизмга каршы тору стратегиясына кул куйды. Был документ яңа түгел, ул яңартылып тора, чөнки экстремистик оешмалар замандың төрле үзгәрешләренә тиз калыплаша. Теге яки был проблемага ярашлы тактиканы үзгәртә, җәмгыятьтәге төрле бәхәсле мәсьәләләрдә үз файдаһына кулланырга тырыша. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студиялә Гөлсемә Иштанова. Экстремизмнан нисек көрәшергә, радикаль карашлы дини оешмаларда нисек айырырга? Был хакта Башкортостан диния назараты рәисе мөфти Айнур Биргалина һөйләшербез. Айнур хәзрәт, һаумыгыз. Хәерле көндәр. Шулай итеп, һуңгы вакытта ислам һәм экстремизм арасында тигезлек билдәһе куючылар, хатта ислам терроры дигән сүзне кулланучылар да яшайды. Был нимәгә бәйле шундый хәл килеп туды? Кем ул экстремист һәм кем ул мусулман айырмаһын да айырып үтәйек. Бүгін көндә бындай тренд дип әйтәйекме, ул киресенчә югалы бара, чөнки халык айыра башлады һәм дә галимдар да айыра башланылар. Ислам экстремизмы юк бөтенләй. Экстремизм ул гомумән алганда ул бар. Без аңларга тиешбез, экстремистлар улар кайбер осракта ислам динендә кулланалар. Шул ук икенче диндәрдә корал кебек үзләренең насар ниятләрендә, насар максатларында уларды кулланып, үзләренең максатларына ирешергә тырышалар. Ягъни иудаизм динендә лә, христиан динендә лә, буддизмда ла шундый ук яңлыш дин тотучылар бар дип әйтә алабыз. Әлбиттә, дин әһелләре, кешеләре улар бит инде ихлас, уларды күбеһенчә шул безнең дингә ярдәм итер кирәк дип һәм дә шуга күбрәк ышандырып, динде кешеләрнең ихласлыгын ныграк арттыру өчен кулланып, үзләренең экстремистик идеяларын халыкка yetkерергә маташалар. Шулай итеп, динде насар яһәттә кулланалар. Улайһа төп сорауга җавап бирәйек әле, кем ул мусулман? Мусулман ул был яһәттән алганда ул җәмгыятьне яхшыртырга тырышкан кеше һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә әйтә, мин был дөньяга кешеләрнең әхлакларын, кешеләрнең мөнәсәбәтләрен күркәм рәвешкә yetkерер өчен генә җибәрелдем ди. Без аңларга тиешбез, безнең Пәйгамбәр алейһиссалату ва саллям үзенең җәмгыятендә килеп Пәйгамбәр һәм миссияһын, үзенең ролен үтәй башлаганда, душмандары барлыкка килә. Шул ук үзенең якындары, үзенең дустары ла уга каршы булалар. Әмма шул ук осракта уның ыңгай дустары ла була. Көчле һәм дә юлдаштары, сахабалары, юлдаштары. Улар да тәкъдим иткән булар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга. Пәйгамбәр, әгәр дә һин безгә әйтһәң, без был кешеләрне бер көндә юкка сыгарабыз. Кемендер был дөньянан озатасакбыз дигәндер. Әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нимә ди? Был безнең юл түгел ди. Дин ул нинди генә һиңа нинди генә каршы кешеләр булмаган, ул ошондай сәламәт рәвештә таралырга тиеш ди. Диндә кешене куркыту, кешене үз ихтиярына каршы уны басу яки кешене кай вакыт куркыныч хәлләргә барып бетәбез, үлтерү, янен алу, уның гомерен үҙү бөтенләй тыйылган. Чөнки Пәйгамбәр әйтә, әгәр дә кеше икенче кешене хакык үлтерһә, яки уның тормышына насар тәэсир итһә, ул бөтен кешелекте үлтергән кешегә тиң буласак. Шуның өчен ислам дине үзенең, без күпме меңәрләп тапкыр эфирлардан әйтәбез, ислам сәлам дигән сүзнең менән бер тамырдан. Сылымы, ислымы, сәлам. Ислам ул сәламәтлек дине, мәрхәмәтлек дине. Улайһа ислам терроры дигән сүз кайдан барлыкка килгән һуң? Ниндидер караштарды үз файдаһына куллангандар бит инде. Әлбиттә. Мин социология дәресендә ултырган сакта, культурология дәресендә, онда әйтәр, әгәр дә көз һәм дә мөмкинчелек бар икән, ул сакта экспансия методтарын ситкә калдырып булмый диләр. Яулап алу. Яулап алу. Әгәр дә уны аңлар кирәк. Ул һәр вакыт, әгәр дә җәмгыять бар икән, көс бар икән, уны әгәр дә берәй амбициоз һәм дә насар нияттәр менән хугарылган кеше бар икән, уны үз кулында насар яһәттән куллана башлый. Шуның өчен без хак булырга тиеш. Безнең һәр сак
башлыктарыбыз, дини башлык булганмы ул, яки административ башлык булганмы, ул кеше тәү осракта был дөньяны яраткан һәм дә кешеләрнең гомерләре менән кешеләрнең гомерләрен исәпкә алган һәм дә кыйммәтләгән кеше булырга тиеш. Әгәр дә без был хәлде күз уңынан ебәрәбез икән, игътибарыбызды бүлмәйбез икән, тимәк, ошол вакытта инде килеп сыгуы ихтимал. Был төрле экстремистик һәм дә террористик фекерләр. Ягъни кеше факторы бунда ла төп роль уйный. Әлбиттә кеше факторы, әлбиттә кеше факторы. Һез үзегезнең бер интервьюгызда имам булып эшләгән сагымда экстремистлык карашлы кешеләрне мәчеткә килһәләр, шундуктан торгайным дип әйткәнһегез. Ничек таны була? Был гыйлем менән бирелә. Чөнки гыйлемле кеше икенче мусламанды күрһә, яки икенче мәчеткә килгән кешене күрһә, ул аңлаясак, был нинди нияттәрдә, нинди хәрәкәттәрдә катнаша һәм нинди галимдарды тыңлай һәм кемде үзенә абруйлы галим дип исәпләй. Шуның өчен дә мин был тенденцияларны һизеп, һәрбер дини агымдарды тикшергәндән һуң икенче кешеләрне дә таный ала торгайным. Әгәр дә улар был дөрес дин тотмаганнарда уларны ничектер үзгәртеп, караштарын үзгәртеп тәрбияләп буламы ул? Әлбиттә, әлбиттә. Әмма аңлар кирәк, был тәү осракта безнең авторитетлы һәм гыйлемле специалистларны талап итә. Чөнки тик гыйлем... Бармы ондайлар Башкортстанда? Әлбиттә. Тәрбияләйбезме? Әлбиттә тәрбияләйбез һәм дә һуңгы вакыт безнең моны горурланып әйтергә була, безнең диния назаратында без нәк гыйлемле һәм дә аңларга тиешбез. Күбеһе имамдарга ничек карай? Ана ул 2-3 ай укып кайтты, шул булды, ул имам булып китте. Ул әлбиттә яхшы, хуп әйбер. Кеше имам булырга тырыша, гыйлем бирергә тырыша. Әмма аңлар кирәк, дини гыйлем ул бик зур диңгез. Бик зур диңгез. Мәсәлән, төрле институттарда бар бит инде бүгенге көндә моны безнең Болгар Исламик академияны барлыкка килтерделәр. Унда бакалавриаттан һуң магистратураһы бар, докторантураһы бар. Шул ук икенче төбәктәрдә караһак та, унда кешеләр дингә генә бер генә юнәлешенә 8-шәр, 9-шәр, 10-шәр, 15-шәр ел укуга гына багышлайлар. Һәм артабан да үзләренең гыйлем кимәлен камиллаштырып торалар. Шуның өчен дини гыйлем ул бик мөһим һәм дә бик авыр эш. Бuna күп кенә экстремистлык карашлы кешеләр араһында без яшьтәрне таныйбыз. Шулай бит, яшьтәр күп булар араһында. Ни өчен бuna шундый радикаль карашлы оешмалар тәэсиратта үзләренә яшьтәрне ялп итәргә тырыша? Гомумән ничек яшьтәрне без бундай оешмалардан араларга тиешбез? Без аңларга тиешбез, һәрбер хәрәкәтте, актив хәрәкәтте талап иткән юнәлештәр, улар яшьтәр менән эшләй. Шул ук моны спортта ла яшьтәр катнаша, яки җәмгыять һәм сәясәт эшләрендә лә күбеһенчә амбициоз кешеләр ул яшьтәр. Ул яшьлектең үзенең бер һыдаты, ул активлык, ул максимальлек. Чөнки яшь кеше ул ихлас кеше, ул бөтә дөньяны үзгәртергә тырыша. Компромисс табуы ла кыен. Шуның өчен яшьтәрне кулланалар инде төрле тармактарда, диндә генә түгел, төрле юнәлештәрдә лә яшьтәр кулдары менән күп эшләрдә башкаралар. Шул ук моны безнең большевикларның идеяларында яшьтәр тормышка ашыра бит инде. Димәк, без уларга, бундай радикаль оешмаларга ниндидер альтернатива тәкъдим итәргә тиешбез. Буна мәктәпләрдә хәзер дин нигезләре укытыла башлана. Буна ошо дәресләргә һеҙҙең карашығыҙ нисек? Укытыусылар тулыһынса белем биреп еткерәме, әллә дин әһелдәрен дә мәктәпкә осрашыуҙарға саҡырыу кәрәкме? Мин уйлайым, дин әһелдәрен күпме саҡырһаҡ та ул барыбер етмәй. Мәктәптә ошол дин дәрестәрен укыткан укытыусылар менән күберәк эшләргә кәрәктер дип. Чөнки укытыусыларның уларның дәрес бирү методикалары бар. Улар балалар менән эшләп өйрәнгән. Һәм дә укытыусылар улар дөньяны һәм балаларның тормышын күберәк кайгырталар. Улар яхшырак беләләр дә балаларның психологиясын. Һәм дә һәрбер балага барыбер индивидуаль мөнәсәбәт кәрәк. Уңа индивидуаль рәвештә аңлатып бирергә кәрәк. Шуның өчен укытышларны өйрәтү ул күпкә еңелрәк. Һәм дә без былтыр март айында
киңәйтелгән ултырышта безнең республика башлыгы менән Ради Фәрит улы менән һәм дә безнең министр образования менән ошондай ултырышта нәкъ ошо һорауларҙы ҡарап үттек һәм дә киләсәктә без ниәттәр ҡуйҙык ошо уҡытыусылар менән повышение квалификацияларында дин әһелдәре, дин ғалимдары ҡатнашасаҡ һәм дә уҡытыу материалдарында ла без ҡатнашасаҡбыҙ. Мәктәпкә генә япһарып ҡалмаҫҡалыр был тәрбиә эшен, ғаиләләр шундай уҡ тәрбиә эше алып барылырға тейештер. Бер ғалим әйтә бит инде, йәш сағымда мин бөтөн донъяны үҙгәртергә тырышҡайным. Аҙағынан үҙемдең яҡындарымды үҙгәртергә тырыштым. Аҙаҡ үҙемдең балаларымды үҙгәртергә тырыштым. Ғүмерҙең аҙағында ғына мин аңлап еттем, мин был донъяла үҙемде генә үҙгәртергә тейешмен тип. Шуның өсөн кеше ваҡыт менән, ғилем менән генә аңлай башлай. Кеше иң беренсе осраҡта үҙен үҙгәртергә тейеш. Ул мәрхәмәтлек тыуҙырырға тейеш үҙендә икенсе кешеләргә ҡарата. Шуңа ла йәштәргә аңлатырға кәрәк. Күберәк улар менән мөхәббәт телендә һөйләшер кәрәк. Ысынлап та беҙҙең балаларыбыҙға ата-әсәләре яғынан, яҡындарынан мөхәббәт итмәй. Әгәр дә уларға мөхәббәт менән мөнәсәбәтте ҡорғанда, уларда ниндәйҙер бер уҫаллыҡ кәмерене, улар икенселәргә лә матурыраҡ ҡарай башларҙар ине. Һәм дә статистика күрһәтә бит инде, әгәр дә бала менән ул тулы ғаиләлә, камил ғаиләлә, ата-әсәһе араһында яҡшы мөнәсәбәттәре булған ғаиләлә, ул балалар күберәк уңышлыраҡ ғүмерҙә лә һәм дә үҙҙәренең карьераларында ла. Әгәр дә беҙ күрәбеҙ, атаһыҙ үҫкән, йәки әсәһеҙ үҫкән, йәки ғаиләлә проблемаларҙа үҫкән бала, нәҡ ошо кешеләр теләһә ниндәй экстремистик идеялар йәки террористик идеяларға менән һуғарылып, насар эштәргә, насар хәлдәргә дусар булалар. Яғни, айырым асыҡ әйтә алабыҙ. Бөгөн экстремистик ойошмаларға ҡаршы беҙ бер-береңә ихтирам, бер-беребеҙгә иғтибарлы һәм мөхәббәтле мөнәсәбәт һәм дини белем ҡаршы торорға, экстремизмға ҡаршы торорға ярҙам итә ала тип, шулай бит? Әлбиттә, һәм дә беҙ үҙебеҙҙең диниә назаратында, беҙҙең шул уҡ булһын Рәсәй Ислам университеты һәм дә беҙҙең мәдрәсәләр, беҙ был эште алып барабыҙ. Һәм дә киләсәктә лә ошо эште арттырырға, экстремизмға һәм терроризмға ҡаршы торорлоҡ көстө һәм дә мөмкинселекте киңәйтергә тырышабыҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Һеҙгә лә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Рәсәйҙә 2025 йылға тиклем экстремизмға ҡаршы тороу стратегияһы ҡабул ителде. Ошо уңайҙан Башҡортостан диниә назараты рәйесе Айнур Бирғәлин үҙенең фекерҙәре менән уртаҡлашты. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау-сәләмәт булығыҙ.